Административ беркетмә төзелгән һәр шоферга 1500 сум күләмендә штраф билгеләнсә дә, руль артындагы кеше бер коеш электригә гадәтләнмәсә эләктерми. Транспорт дисциплинасы үзәкләре тикшерүләре буенча, иминлек коешларын куллану юл транспорт һәлакәтләрендә исән калу мөмкинлеген 5 тапкыр арттыра. Операция вакытында без bütün үткән машиналарны тотабыз. Чисти воздухка тикшерәбез, өрдереп карыйбыз. Шуңа профилактика үткәрәбез инде. Юлларда алар исән иминүсендәре юл кагыйдәләрен төгәл үтәсеннәр иде. Күбрәк иминлек коешын эләктермиләр инде. Иминлек коешын, аннары барлыгында поворттан бесендәре менә күпчелеге поворттан бирелеп тормый. Һәм светофорларны тотып тормыйлар менә. Ошага кояшыга торганнар инде менә светофор буенча гына без ел башыннан барлыгы 15 протокол төзек, беркетмә төзек менә машина йөртүчеләргә. Иминлек коешын чит илдә иминлек өчен эләктерсәләр, бездә полиция хезмәткәрләреннән куркып штрафтан шүрләп эләктерәләр. Ел башыннан иминлек коешына бәйле 200дән артык административ беркетмә төзелгән. Юл кагыйдәләрен бозмас өчен генә эләктермибез ремннәрне, һәрберебезне кадерлеләребез, туганнарыбыз, балаларыбыз көтә иде. Шуңа күрә дә юлга чыккан вакытта иң беренче утру белән шушы ремннәрне эләктерергә кирәк. Үзебезне сакларга кирәк. Юлларда һәркем исән имин йөрсен. Ерак юлларга чыкканнар сәламәт килеш, исән имин килеш әйләнеп кайтсыннар. Республика буенча автобус операциясы да үткәрелде. Әлеге вакыт аралыгында Мөсим районында да рейдлар оештырылды. Мөсим районында барлыгы 21 автобус исәпләнә. Шуның 18-е мәктәп укучыларын йөртә. Рейд барышында транспортлары төзек булмаган 4 автобус шоферына административ беркетмәләр төзелгән. ДАИ инспекторлары район юлларында йөрүче барлык автобусларны да тикшереп бетерде. Бу беренче чиратта пассажирларның иминлеге хакына эшләнә. Алдагы атнада Мөсимдә җәяүле һәм тонировка профилактик чараларына старт биреләчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.